авыл җирлеге советы 10 кешедән 10 депутаттан торып, үзебезнең эшебезне план нигезендә алып барабыз инде без. Былтыр 26 ноябрьдә 19 елның безнең үзара салым буенча референдум узып киткән иде. Ул референдумда халык 700 сумнан үзара салым җыябыз дип решение кабул иттеләр инде. Бу акчалар нинди эшләргә барлыгы 605 кеше безнең 18 яшьтән 80 яшькә кадәр булып тора. Бу кеше аның Аккүз, Ахун, Мәңнәр, Чишмә ягында 319 кеше булса, Чишмә Мәңнәр ягында 286 кеше булып тора. Барлыгы бу 605 кешегә без җыйдык 423,500 сум акча. Бу акча 5 тапкырланып республика бюджетыннан 2,117 сум булып кайтты безгә. Бу акчаларны без планлаштырган эшләребезгә тоттык. В основном урам юлларына карауына китте инде. Барысы 587 сум 500 сум акча салынды. Аның 336,500 сумы Аккүз ягында, 251 сум Чишмә ягына. Шул акчаның 215 сумы Мәңнәр авылының центральный урамына һәм Аккүз авылының специалистов урамына Актаныш юллары оешмасы белән юл салынды. Аннан соң барлыгы 89,900 сумлык Ахмеддинов оешмасы безнең юллар тигезләүгә тотылды. Ахмеддинов оешмасына акча җибәрелде. Калган 170 мең безнең инде көзге, кышкы эшләргә тотарбыз дип планлаштырып торабыз. Бу ел Аккүз авылының Шәйхелисламовы белән Новый урамына без 5-нче линия суздык. Урам утлары югыйдан да, аннан соң һәм башка авылларның бөтен авылларга да лампаларны алмаштырып чыктык. Ләкин инде безнең июль аенда көчле яңгырлар, яшеннәр булу сәбәпле киредән лампаларыбыз бер сүнде. Кабаттан алмаштырасы була. Тагы безнең үзара салым акчасын зират өлешенә каралды. 450 мең сум ул. Шуның 290 сумы безнең Аккүз зираты тотылды МУПТБО оешмасы белән. Ул 200 метр булды. Профнастил белән тоттык без аны. Һәм 250 метр без Мәңнәр авылындагы зиратның тоже кыймасын тоттык. Профнастил белән һәм профиль белән. Ул тотуны авыл халкы үзе эме оештырып тотты. Аларга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә шуның өчен. Бөек Ватан сугышында һәлак булучыларга һәйкәл һәм исемлек такталары ремонты һәм урнаштыру 2019 елның үзара салым акчасына эшләнде безнең. Без быел Яңа Кадермәт авылында һәйкәл ачтык. Ул һәйкәлне о Ремстройдом оешмасы безгә җитештерде. 9 май көнне без аны җитештереп ачу тантанасын үткәрдек. Авыл халкы бик канәгать булып калды. Аннан соң безнең Михайловка авылында спонсорлар белән Янгировна Ләйсән Сунгатовна гаиләсе белән тагы бер кичкенә авылыбызда һәйкәлле булдык. Аларга да бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Чишмә авылында без 2 урамда 3 гидрант куйдырдык. Аны безнеңгә теплосервис оешмасы урнаштырды. Бу әле яңарак кына булды. Аларга бик зур рәхмәт. Бу 111 мең сумлык булды. Аннан соң без Иглан такталары, каптажный родникка межеваниялар, зиратларга межевание итү, шундый эшләргә акчалар күчерелде безнең. Чишмә авылында безнең ГИСУ оешмасы белән кибет төзелеп килә. Ул кибет төзелү Алла берсе
тантаналы булып ачылырга дип ачырбыз дип торабыз. Аның урынына иске кибет урынына без балалар мәйданчыгы урнаштырырга дип планлаштырабыз. Аннан соң калган акчага дагы Меңнәр авылына су үткәрер өчен турбалар алырбыз дип уйлыйбыз. Безнең бар бүтән эшләрдә биржа аркылы үтә. Казначейство һәм УКС оешмалары тикшереп, сыйфатын тикшереп, акчаларны оешмаларга безнең бухгалтерия күчерә.